По КРС отсутствует. Документ бойынша монда бер көтү хайван йөрергә тиеш, чынлыкта бер нәрсә юк. Тәртип сакчысы журналистларга Питрәч районындагы кыңгыр эшне мисал китерә. Хайваны булмаган фермер хуҗалыгына 6 миллион сум акча күчерелгән. Хәзер аның кем кесәсенә керүен ачыклыйлар. Муниципаль районнарда эшләгәндә иң күп җинаятьләр, закон бозулар безнең авыл хуҗалыгы төзелеш өлкәсендә, авыл җирлекләрендә, менә шул өлкәләрдә күбрәк күренә. Мәгариф тармагыннан да мисал китерәләр. Балалар бакчаларына электрон чират бар, әмма ул да камил түгел икән. Әйләнеп узучылар табыла. Министерство образования докладывает о том, что Мәгариф министрлыгында хәбәр итүләренчә, электрон чиратта барысы да ап-ачык күренеп тора. Тик баланы урнаштыру өчен ниндидер юлларны табалар, ләкин буларның барысында хокук саклау органнары гына күрә. Кайчакта дәүләт хезмәтендәгеләрнең декларациядагы кереме чыгымы белән тәңгәл килми. Мисал өчен, юстиция министрлыгында эшләүче 9 миллион сумга җир һәм йорт сатып алган. Тик ел дәвамында ул моның кадәр акча эшләмәгән. Үзе белдергәнчә, аңа дусты акча биреп торган, кредит та алган. Шулай да банкка айлык түләү суммасы аның айлык хезмәт хакыннан күбрәк. И направлены вновь для рассмотрения. Әлеге эш яңадан комиссияга җибәрелде һәм анда бернинди шик тә юк дигән фикергә килделәр. Ә бездә нишләптер шик бар. Тикшерүчеләр белдергәнчә, ришвәтчелек юнәлешендә закон бозулар узган ел белән чагыштырганда 300 очракка күбрәк теркәлгән. Алучылар саны түгел, бирүчеләр арта. как правило, взяткополучатель Ришвәт алучы беренче тапкыр акча ала, ришвәт бирүчеләр күбрәк булып чыга. Монда акча бирүчеләрнең арта баруы күзәтелә. Шундый кыңгыр эшләр нәтиҗәсендә республика бюджетына 333 миллион сум зыян килгән. Илдар Сафиуллин, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.